Менә хәзер бакчачылар инде бигрәк тә шуның белән мавыгучылар, хобби дип үзенә алучылар, җиләк, җимеш, агач, яшелчә үстерүдән тыш бакчаны яшелләндерү, матурлау, теге бакча белән хузурлану юнәлешен шуның белән кызыксыну башланды. Менә ландшафт дизайн дип атала инде ул башка тел белән әйткәндә. Бу менә Сабада никадәр җәелгән бу. Сабалар ландшафт дизайны аңлыйлармы? Дөрес, кайберәүләр бакчаларын яратып, шулай яшелләндерүчеләр бар. Менә ничек бәяли аласың үзең эксперт буларак? Ничек очрашасың менә гаилә дәрәҗәсендә? Гаиләләр Сабадагы гаиләләр үз бакчаларын карыймы, яшелләндерәме? Без инде ландшафт дизайн белән 2008-2009лар Казанда бик каты шөгыльләндек инде. Күп кенә бакчалар, эшләнгән бакчалар күп. Шул вообще Саба районында кеше күп мөрәҗәгать итә. Ландшафт әйдә эшлегәле алим, әйдә проект ясатыгыз дип. Минем алып калуым, тукталып калам. Нәрсәгә дигәндә, мин әлбәттә барам, киңәшләрешәм, мине чакыргач мин инде ничектер кулдан сызып бирәм, итәм, әйдә эшлик диләр. Ландшафтны, мен как ландшафтный дизайнер буларак, аны бит эшләүчесе дә кирәк. Агачны дөрес итеп утырту белү, газонны дөрес итеп җәю. Мин комплекс схемадан башлап, монда бирә, монда бигрәк ачык күренә. Без бөтен эшне эшлибез, бөтен эшне. Но минем Казанда эшләүче кешеләрен, алар бригадалар, без алардан шул контракт основасында бригадалар белән эшлибез инде мин. Алар бер эшне эшли, тегесе брусчатка, берсе җәя, газонны, берсе агачны утырту, икенчесе калган, өченчесе бассейн, дүртенчесе. Мин монда Сабада алар белән кайтып эшли алмыйм, чөнки ул безнең күтәрелә алмый дигән бәяләр сорыйлар. Чөнки Казан белән Саба ул аерыла, теге ничек дип әйтим. Мин уйлыйм, ничек кенә менә Саба халкы өчен нинди генә бер эшсез вариант белән ничек эшләргә. Теге әле аңлау культурасы җитеп бетмәйме? Юк, аңлау культурасы да түгел. Монда күбрәк минемчә акча мәсьәләсе белән проблема турырга мөмкин. Да кеше тели, мин менә шулай Турцияга баралар бит, какланып барып карап кайта. Мен менә шулай эшлисем килә, менә булай. Но бит аны сметасын төзеп алып килсәң, мен бит теге ничек. Ул бит инде ишек алдындагы төзекләндерү, ул бит бөтен комплекс кирәк бит анда, бөтен ишек алдын. Анда теге бер газон гына чәчү, чәчәк кенә үстерү, шуңа күрә шактый дренаж, ни, ул бит бөтен нәрсәсен карап. Ул теге ничек дип әйтим, төрле яктан килеп карайм. Аны зәрәк семинарларда Сабада оештырып карайм теге. Менә шуңа тукталасым килгән иде. Менә син шул максаттан ландшафт дизайнны район дәрәҗәсендә бигрәк тә менә аермалганда Сабада җәелдерү максатыннан семинарлар, махсус семинарлар, бакчачылар өчен махсус семинарлар оештырган идем. Менә ничек бәялисең? Бер нәтиҗәсе булдымы? Һәм күпме кеше килде? Һәм Саба халкын бүген ландшафт дизайн өлкәсендә нәрсә борчый? Әлбәттә, мен оештыру, ну, 3 кенә кеше Сабада инде 3 кенә кеше укыды. Аның минемчә өчесе бик әйбәт проект ясадылар. Бер проект инде реализован. Мен тегене барып эшләгән бакчаны күрәч, үзем дә шаккаттым, телсез калдым. Анда икенче көндә шул эшләүче кеше вәсиләшкәч, ошамады бай бакчабызды. Мен не то что ошамау. Анда просто мен шаккаттым, теге шул семинарда укып проектны ясады да, үзе реализовать. Семинарның нәтиҗәсе бар. Нәтиҗәсе бар. Но кеше җыеп булмады Сабада. Менә шул бер нәрсә дә бит. Аны бит ул семинарда без полностью һәрбер кешенең бакчасын шунда индивидуаль дип әйтегән карап ясыйк. Менә ясадык. Һәм ничек нәрсә эшләргә кирәк, нинди агачлар утырта, ничек гаражка ясап, бөтенсен яса. Ул аны ире белән ясыймы, күршесе беләнме, кем үзе уйлый. Но һәр вакытта семинарлар минем Казанда уза. Казанда минем теге ничек дип әйтә, әйбәт кешеләр шалтырата. Мен шул бишәр кеше белән суббота-воскресенье заниматься итеп проектларны ясыйбыз. Но минемчә Сабаның юлы шушы гына. Менә шушы семинарлар аша шулай таратып, шулай һәрберсе проект эшләп, үзләре ничектер башлау. Но минемчә менә мин Польшага күбрәк, Польша буенча чагыштырам да, Польша әле бездә Советский Союзда бит чыкты, анда Россиядә күп булган. Ахар мин барам Польша, шаккатан бәләкәй генә авылда дагы һәрбер үй мотор теге газоны, агачы, төрле менә бик алга китә. Минемчә бездә дә шул күзгә тотыла. Минемчә бер 4-5 елдан Саба халкы тоже шул ландшафтка башлый. Миңа берәү әйтә, "Я, Саба халкы ялкау эшләми." Мин әйтәм, "Юк, безнең Саба халкы ялкау түгел, безнең көнчелек бар."
Эгер мен көрші эшлесе, бакчасын, ландшафт. Мен аны хет шунда элленишим. Теги, ну бары бакчаны түзүшөт. Көршүдөн калышмау деген нәрсә. Эгер дә без собада эшләү башланса, ул көршүсеннән тегесеннән карап, бөтенсе яшына. Ну мен тырышам инде. Ну теги телим, чтобы соба безнең башка районнардан шушы направлениедән үсеп китсен дип. Чөнки әлбәттә ул бит инде статуска да карап. Районда әгәр дә син бакчаларың ухоженный, теге матур икән, ул бит статус. Без нәбертер чит ил, Европа. Әйе, яшеллендерү.